Рөстәм Фәиз улы. Сезгә Удмуртиядан сәламнарыбызны юллыйбыз. Һәм туган көнегез уңаеннан Удмуртия татарлары исеменнән туган көнегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Без, Удмуртия татарлары, сезнең хезмәтегезне югары бәялибез. Бездә нәшер ителүче Яңарыш газетасын Әгерҗе районы авылларында яшәүче якташларыгызга һәр ел саен яздырып бүләк итүегез өчен аерым рәхмәтебезне белдерәбез. Иман татар яшьләре берлеге белән хезмәттәшлек итүегезгә, аларны Мәскәү татарлары штабында кунак итүегезгә зур рәхмәт. Сез әдәбият, тарих белән кызыксынучы шәхес. Ижау шәһәренең Муса Җәлил исемендәге китапханәсенә бик күп татар китаплары, матур әдәбият бүләк иттегез. Бүгенге көндә китапхана укучылары әлеге китапларны бик яратып укыйлар. Киләчәктә дә сезне үзебезнең китапханәбездә очрашуларга көтеп калабыз. Зур рәхмәт сезгә. Без сезне хөрмәт итәбез, сезнең белән горурланабыз. Һәрвакыт сез һич тә читенсенми, башкарасыз эшне яратып, яшисез сез зур өметләр белән, кешеләргә шатлык таратып. Алдагы җыр сезнең әби-бабаларыгыз туган туфрактан җырлы сәлам булып яңгырасын һәм сезне тагы да милләт өчен зур-зур эшләр эшләргә рухландырсын. Тигәнәк, тигәнәктә күбәләк, күбәләкне очырмакчы, яңгыр вак-вак сибәләк. Яңгырый шолдыр җыен, кашышлы безнең уен, бүген сүз куешкан урын.